Кыскача айтып әйткәндә, иң беренче Илһам абыйны күргәндәге тәэсиремне сөйлим әле. Тасырның 10 еллык исемендәге мәдәният йортында иде ул, искиткеч матур дворецлардан берсе ул чорда. Мин Комсомол 75 ел конкурсына килгән идем, Миңгул абый әйтә, мине күрде дә шунда Илһам абыйны күрсәтәм ди. Мин шаккатып инде исләрем китте. Илһам абыйны күреп кайт әле син авылга. 10нчы класс баласы шаккаттым мин моны күреп. Менә бер качан да уйламаган идем Илһам абый белән шушы сәхнәләрдә эшләрмен дип. Күпме мәртәбә аның белән Петербург шәһәренә, Мәскәүгә барырмын дип. Бүтән шундый республикабыз шәһәрләрендә булырбыз дип. Аны белән без бергә эшләмәсәк тә, мин бик күп эшләдем аның белән. Күмәк концертлар дип әйтәсем килә. Туган 60 еллык юбилейны узганнан соң опера театрында аннан соң ул мине һәр вакытта да үзе белән бик күп еллар Мәскәүгә, Петербургка алып барды. Гаҗәеп кеше иде, искиткеч. Андагы сиземләү сәләте. Менә булса була бит инде ул. Бар бит анда халыкта әйтем сүзләр биргәнгә бирә дигән. Ул менә сиземле иде, алга таба нәрсә буласы. Аның күңеле үзгәләнә иде, ул сизә иде. Каядыр бик үк дөрес юлдан бармаган да сизә иде ул. Татар сәнгатенең искиткеч югары булырга мөмкинлеге булып та, ул дәрәҗәгә һаман менә җитә алмаганын күреп тә борчыла иде ул Илһам абый. Күрәсең, аның күңеле, йөрәге үзенең халкына, милләтенә бирелгән булгандыр инде. Аннан тагын бер кызыклыгына шундый минем мәкаләләре дә чыкты ул. Бер галимнәр йортында иң беренче үземнең безнең ил дигән җырны җырлаган идем Хәмдулла белән эшләгән ул вакытта. Директор биреп торган иде, 17 концерт эшләре дип. Шунда шул җырны җырлап бетергәннән соң Илһам абый залда утырган, ул йөгереп килде дә, каян алдың син бу җырны? Каян алдың бу бит чиста классика дип миңа искиткеч зур бәя биргән, мин бик тә горурланам. Илһам абый мине һәр вакыт хөрмәт итте, ул мине яратты. Аннары миңа әйтәләр, Илһам абый менә сезне ничек итеп өйрәтте ул? Илһам абый фортепиано артына утырып өйрәтмәде ул. Илһам абыйны тыңларга кирәк иде. Аның бөтен менә аласы әйберне син шуннан ала идең, тыңланы. Ничек ул җырга үтеп керә. Аның сүзе, аның Илһам абыйның бит дөресен әйткәндә, иштингә ярый торган, сүздә торган, көйдән торган җырлары юк. Яның бар, авыр, бөтен кешегә дә үтми торган җырлары. Мәсәлән, мин ул җырлаган кайбер җырларны, юк, бу иңа килешми дип җырламас та идем. Менә Илһам абый тотынса, улымнан шундый конфет ясап куя, шаккатасың, ничек мин моны белмәдем икән дип. Менә ул шундый тирән фикер йөртә торган, аңлый торган шәхесләребезнең берсе иде. Кызганыч. Бүген безнең арабызда инде Илһам абый юк. Ул турыда бик күп сөйләп яту инде белмим, бүтәннәр сөйләр. Әйткәнемчә, ул иксез-чиксез диңгез шикелле. Ул җырында да бит мәңгелеккә китеп барам диде. Җаннарны тетрәтеп шундый хәтерлим әле мин кайда җырладым. Җырлаганымны күз яшем белән җырлаган идем. Менә бу чын мин тойдым инде Илһам абыйның әкренләп безнең арадан китеп барачагын. Менә шуннан соң Илһам абый киткәч тә минем күңелдә кисәк кенә бер җыр, шигырь туды дип әйтәсем килә. Сүнмәс йолдыз. Бөтен назың, моңың сибеп китеп бардың әкрен генә. Җир куйнында хәтта синең тузан кунмас кәфенеңә. Бушап калды сыман дөнья, күздән тамды кайнар яшем. Мәңгелеккә китәм дип, син җаннарны тетрәттең. Үзең киттең. Халкың калды, ятим калган сабый сыман. Озак еллар эзләр сине, ул сагынып җырларыннан. Халкым диеп, идем диеп, җыр моңында дөрләп яндың. Мәңге сүнмәс йолдыз булып, күңелләрдә балкып калдың. Менә чынлап та, ул китте, моңы калды, исеме калды. Әле озак-озак еллар буе
Илһам абый безнең күңелләрдә турыр һәм бер көнне мин ышанам, башкалабызның матур бер урынында үзенең кабатланмас кулын сузып, мин әле исән, мин сезнең арада дип әйткән кебек, бөек матур һәйкәл булып басып торыр дип, менә чын күңелемнән ышанам.